Сәлем, Кормак ТВ, башлыйбыз. Минемчә, һәрберегезнең шундый танышы бар. Гадәттә ул әни яки апалар, алар көннәр буе WhatsApp'та төрле открыткалар һәм видео җибәреп утыралар. Яз җитүне дә шуннан беләбез, ниндидер бәйрәм турында да, кирәгендә, кирәкмәгәнендә җибәрәләр алар. Шул ният белән әллә нинди группалар ясап бетерәләр. Без ул җибәргән открыткаларны яки видеоларны еш кына ачып та карамыйбыздыр. Ләкин араларында кызыклары очрый. Беренче видеоны да без нәкъ шул ысул белән таптык. Аның исеме Урындык биючесе дип атала. Аңлавымча, бу ниндидер концерт һәм әлеге егет бу биюдә үзе катнашырга тиеш булган. Тик ниндидер сәбәпләр аркасында аны ансамбльдән куып чыгарганнар. Ул бит биюнең бөтен хәрәкәтләрен дә яттан белә. Юк, аны концерт башланыр алдыннан гына ансамбльдән куып чыгарганнар. Ул аякларында читекләрен дә салырга өлгермәгән. Белмим инде ул хәтле нәрсә эшләргә буладыр. Ләкин дуслар, әлеге видеоны ясаучыларның юмор хисе бар икән әле. Әйдәгез, видеоның икенче өлешендә карап алыйк. Әлбәттә, бернинди дә 60 ел узмаган. Бары тик әлеге видеоның авторлары иртә белән мәктәптә үткән чарадан соң кич белән клубка юл тотканнар. Һәм авыл клубында видеоның икенче өлешен төшергәннәр дип беләбез. Ой, гафу итегез. Клуб дидем әйме. Клуб түгел икән, ул гади спортзал. Волейбол сеткасын кырыйга алып куйганнар да рәхәтләнеп концерт үткәрәләр. Шәп бит, ә? Сезне ансамбльдән куып чыгармасыннар дисәгез, шуны белегез. Һәр биюнең үз урыны һәм үз вакыты. Икенче видео зур түгел. Әлеге видео егетләрнең ничә яшьтә булуларына карамастан бер урында тик тора алмаганнарын күрсәтә. Берәрегезгә кайчан булса да көтү көтәргә туры килдеме? Туры килгән булса, сез көтүдә вакытның әкрен узганын бик әйбәт беләсездер. Кемдер сәгатьне урлаган. Юкка гына көтү дип атамаганнардыр инде аны. Ләкин интернет булса, әлеге проблема үзеннән-үзе хәл ителә. Менә бу егетләр дә көтүдә видео яздырырга булганнар һәм аны интернетка элгәннәр. Эй, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Бу егетләрнең җырларына ышансаң, көтүдә алар үз ихтыяры белән түгел, аларны анда ниндидер явыз кызлар җибәргән. Һәм ул кызлар алай ук ямсыз түгел бугай. Явыз булса да. Чөнки җыр буенча аларны матур кызлар көтүгә җибәргән. Аларның йөрәкләре яна. Эй, сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Менә булай булгач, барысы да үз урынына утыра кебек. Ләкин егетләре гади генә түгел, аларның әтиләре зур урында эшли. Йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Бәлки әтиләре түгелдер, үзләре эшлиләрдер. Һәм әлеге кырда алар көтү көтмиләр, нефт эзлиләрдер. Сыерлар монда булай гына. Ялгыш килеп чыккан. Сыер бит инде ул, нәрсә әйтәсең инде аңа? Нефт эзләргә аларны шул матур кызлар җибәргән. Ул кырда нефт юк. Йөрәкләр нефттән түгел, ярсудан, әрнүдән яна. Безнең Сыклану рубрикасы. Анда Азат Кашапов дигән егетебез Токио үзәгендә япон егете белән татарча сөйләшеп йөри. Ул малайның исеме Ютосан. Сезгә менә шундый кайнар сәламнәрне җибәрәсем килә. Токио
Урамның йөрәгеннән. Ничек исем әле бу нинең? Такешита урамы. Такешита урамыннан сезгә кайнар сәламне җибәрәбез менә Юта Сан белән. Минем исемем Юто. Токиодан сезгә зур сәлам. Юта, син татар телен инде ничә елны өйрәнәсең? Мин инде 5 ел өйрәнәм татар телен. 2011 елның август айыннан башлап 5 ел тулды. 2000-дә ничә ел? 2011 ел. 2011 елдан башладың һәм инде 2014-тә син бөтен дөнья күләм олимпиадасын җиңдең. Катнаштым. Катнаштыңмы, җиңдеңме? Катнашып җиңдем. Әфәрин Азат, әфәрин Юта. Япония утрауларында татарча сөйләшүчеләр саны артсын иде. Дуслар, бүгенгә шулар иде. Сезнең видеоларны көтеп калабыз без аны киләсе адрес буенча. Менә бу адрес буенча Кармак ТВ дип темасына язабыз һәм инде кызыклы видеоларны безгә җибәрәбез. Исегездә тотыгыз, бездә намус дигән нәрсә юк. Шуңа без бәләкәй балалардан, нәни балалардан, сабыйлардан да көлә алабыз. Без сезнең белән хушлашмыйбыз, әйтәбез киләсе видеоларга кадәр дип. Күрешербез, дуслар.